Ул укытучы булып эшли. Менә сезнең кебек шаян, шук, наян балаларны укыта. Балалар, ул менә бик тә кызык иттереп шигырьләр сөйләргә ярата иде. Мәктәпләргә бик еш була иде Мәхмүт абый. Сезнең арада менә Кәрим дигән малай бармы? Кәрим. Бармы? Шул, юк. Ә Кәрим? Юк шул. Юкмы? Юк. Юкмы? Ә ярар, булмаса бигрәк тә яхшы, әйеме? Менә Мактанчык Кәрим дигән бер шигыре бар аның, тыңлагыз әле. Шахмат булып уйнадык, шахмат куеп уйнадык. Король Кәрим мактана, мин хуҗа ди тактада. Зинһар дибез, мактанма, күп сөйләшеп мат алма. Әй, сикерә, чаба ат, ат дигәнем Салават. Кәримне чак отмады, ярый куып тотмады. Чаптык алга табан да, артка, янга табан да. Шарт биреп, мат куймыйча, туктамадык һаман да. Барыбер җиңдек корольне, ул мактанчык Кәримне бит. Менә аның шундый бик тә кызыклы Мактанчык Кәрим дигән шигыре дә бар.